тик торыр дөньяда. Һәммәсенең шөгыле бар. Берәү иген чәчә, берәү корал ясый, берәү ил байыта, берәү урлап ташый. Берәү дару ясый, берәү тәнен сата, берәү йортлар төзи, берәү сүтеп ята. Берәү яла яга, берәү ода яза, берәү хаклык өчен кайчак ала жаза. Һәрберсе үзе белеп инанганча, алдатмыйча, иң акыллы, иң дөрес яшәй иштә. Шулай да күк астында язмыш дигән алмагачтан һәрберсенең башына төшә үзе теләп яулаганы, я череге, я алтыны. Мөкаддәс тәсбих өзелде. Безне әнисез килештә җил яңгыр тидермичә тәрбияләп үстергән әти дөнья куйды. Югыйсә 30 яшемдә үк замана хатын кызы хыяллана торган бөтен нәрсәм, акчалы, җайлы эшемдә, яратып кияүгә чыккан ирем, фатир машинабыз да бар иде. Һәм көннәрдән бер көнне безнең мәхәббәт көймәсе тормыш ваклыклары дигән таш кыялы ярга төртелеп челпәрәмә килде. Тапталган бу гыйбарә миңа да кагылар дип кем уйлаган? Башта аякка басыйк, адам рәтле йорт җир булдырык дип тырыштык. Бала табарга үзем дә бик ашкынып тормадым. Яшьләй сөйгән ярның 200-леген, хыянәтен кичерү кыен. Без аерылыштык. Уңайлы җитеш тормыш дигәннәренең рәшә генә икәнен аңладым. Фатирсыз да, терәксез дә калдым. Мәхәббәтемне очратып кияүгә чыгарга, бала табарга өметләнү депрессияга китерде. Әтием кебек ышанычлы, чын ирләр юк икән. Шуңа инандым. Я нәрсә оттым? Ир-ат затыннан күңел бизде, яшәүемнең мәгънәсе калмады. Иң аянычлысы шул, җан тынычлыгымны җуйдым. Алга таба ничек яшәргә? Үз-үзеңне аңлау, асылыңа кайту өчен ни эшләргә? Һиндстанга изге урыннарга барып, җан тынычлыгы сорап дуга кыларга. Рәхим шәфкатьлелекне юлдаш иткән бер дус шулай киңәш итте. Күңел офыкларым киңәеп киткәндәй булды. Ул миңа йоглар, Һиндстандагы дини һәм фәлсәфи тәгълимат иярченнәре хакында тулы мәгълүмат бирде. Үзе ул йог, кешенең психикасы һәм физиологиясы белән идара итү турындагы өйрәтмә һәм методлар тарафдары икән. Әллә аңа ияреп, бәлки вакыты җиткән булгандыр, йога белән шөгыльләнә башладым. Ашрам дигән серле, мөгъҗизалы җиргә барып, шунда яшәп карау теләге күңелемне биләп алды. Ният булгач, аны тормышка ашырырга кирәк. Һәм менә мин Һиндстанда, ашрам дип йөртелә торган җирдә. Изге урыннар, бигрәк тә ашрамнар буйлап сәяхәт иткәндә, муеннарына дисбе, тәсбих аскан кешеләрне еш очратасың. Сүземне мөкаддәс тәсбих дип башлавым тиккә түгел. Әби бабай да, әтием дә намаз ниязлы кешеләр булганга, дисбене изге әйбер дип зурлавыбыз хак. Әнине күреп белмим дисәң дә була. Яшьләй вафат булган ул. Мәрьям ана гөле орлыгыннан ул куллары, үз куллары белән тезгән тәсбих миңа уенчык кына түгел иде. Әнием истәлеге, үткәннәрнең кадерле яткары итеп күкрәгемә кысып йокыга талганым хәтердә. Әллә шул җирләр төшемә кергәнме дип уйлыйм кайчак. Ни өчен без йога белән шөгыльләнәбез? Монда сорауны еш ишетергә туры киләчәк сезгә. Күнегүләр алдыннан укытучыбыз сүзен шулай башлаган иде. Буйсыныбыз сыгылмалы булсын өченме? Әллә зоррак бүтән сәбәбе бармы? Олырак максатның ни икәнен аңларга омтылу китерәдер безне шунда.
Нешік исән қалғанмындыр көңілдәге дауылдан. Инде дулқын алды дегеш, ялғыз күмә табылған. Шартлап сына ишкәкләре ярға ырына кимәм, соңғы сулышымны жайып, ғөмер ярына Менәм, менә инде құяшқа қолым пішә, өскә үрмәләгән сайын упқынға юлым төшә. Исән қалдым бүген, исән, күңелдәге дауылдан білә алмадым, табиғатка нинди серләр ябылған. Qanatsız qalıp qara Barılılar uzğan uramından Yalğızın uzıp qara Bəxtin indi tüstəyken Ak yeşil eller qara Yıqılıb qalama yenə şəngdən Bəxtin uzub vara Bilirişin en iyisi sütün para Nefesin bilirişin Ballasız kalıp para Yeşil eller qara Yıqılıb qalma yenə şəngdən Bəxtin uzub bara
Берәүнең тууы, яшәүе һәм китүе, ягъни дөньяны кичүе җиһан күзлегеннән караганда күз йомып алган бер ара гына ул. Гомер кыска. Кеше бу җирдә күпме торасын үзе билгели, хәтта ки фаразлый алмаса да, ник туганын, үзенең җиһандагы миссиясе нинди икәнен аңларлык ара бар. Эзләнүчән, уйланучан, гамле шәхес шуны белергә тырыша. Хәтта соңгы юлга әзерләнгәндә дә яктыга омтыла. Туктаусыз эш белән мәшгуль булыр өчен генә яратылмаган бит инде ул бу дөньяга. Ризык җыю, ашау, йоклау, сөю, сөелүләр, нәселеңне калдыру, булар һәммәсе дә яшәү дип атала әлбәттә. Ләкин адам баласы дөнья ләззәтләрен, рәхәтлекләрен дә татып карарга тели. Кемдер баш аягы белән эшкә чума, үзе иҗат иткән картинага карап хозурланудан тәм таба. Оста куллар техника, машиналар иярли. Артист яки әдип гомерен халыкка хезмәткә, образлар иҗат итүгә багышлый. Сәясәткә кирип киткәне исә шау-шулы бәхәсләрне яшәү яме итеп исәпли. Әмма кеше нинди генә урын биләсә дә, нинди олы вазифалар башкарса да, үзен бик тә көчле, зирәк, акыллы, уңган булган дип хис итсә дә, вакытлар үтү белән көч-куәте кимүенә, дәрт-дарманның озын гомерле түгеллегенә төшенә. Кесә телефонында үз вакытында зарядкага куймасаң, электр энергиясы белән туендырмасаң, ул сүнә, эшкә яраксызга әйләнә. Кеше дә шулай. Ташып торган дәрт-дарманны беткәч, илһам чишмәләре сайыга, күңел төшә. Көч туплар өчен берәүләр затлы рестораннарда гына туклана, күңел ачу кичәләрен калдырмый. Әмма татлы тәмле ризык җыеп, шәрәпләрдән ләззәт алырга теләүчеләрне дә вакыт галиҗәнатлары аямый. Ни хикмәттер, затлы ризык та үтләтә, ә мавыгу ширгә әверелә. Сөю, сөешү белән мавыгу да бетмәс-төкәнмәс энергия чыганагы була алмый. Вакытлыча рәхәтлек бирә торган алдавыч нәрсәләр артында бушлык, күңел кайтуя төзәлмәс ширләр. Ходай Тәгалә буларның һәммәсен кешене сынау өчен җибәрә дип фараз итик. Әмма шунысы хак. Адам баласы мәхәббәтсез яши алмый. Бала вакытны ник өзелеп сагынабыз соң без дип уйлаганыгыз бармы? Әни безне яхшы якларыбыз, файдалы эшләребез өчен түгел, булай гына. Бар булганыбыз өчен сөйгән, яраткан вакытта сабыйлыкка кире кайтасыбыз килә. Шул халәтнең күңелне тоташ шатлык биләгән рәхәт тойгы, ярату нур булып бар булмышыңны нурландырып кыйндырган мизгелләрнең кабатлануын теләп кеше Тибетка чыгып китә. Шамбалада бәхет ишекләре ачылыр дип ышана. Һиндстан ашрамында күңеленә хушлык, иминлек тойгысы тулуын теләй. Ә чынлыкта ул Ходай Тәгаләдән ярдәм, мәрхәмәт көтә, эзли. Дан дәрәҗә, кешеләр өстеннән хакимлек итәргә хыяллану, байлык, барысы да ялтыравык бизәнгечләр кебек үк мәгънәсез, буш һәм кирәксез икәнен төшенгәч, кеше бүтән кыйммәтләргә табына. Чөнки бай байлыгының бәрәкәтен тапмый, ярлы мискинлегеннән хурланып гомер кичерә. Ә бит шынлыкта байы да, фәкыйре дә мискин, кызганыч һәм бәхетсез җаннар. Фәкать бер хис. Кышлар зәмһәрир салкын кышта агачка сыйнгандай, кудрәтле Кадир Аллаһы Тәгаләгә сыйнасы килү хисе генә чын һәм мәңгелек. Үзен чын мөселман дип таныганы шул чак намазга баса, христиан чиркәүгә юл сала, медитация һәм гуру укытучы ярдәмендә үзен
Ходай Тәгаләгә якынрак тоярга теләүчеләр Һинд ашрамына. Эшләре гөрләп барган кеше турында еш кына артында йонлы куллы кемедер балаты бар моның. Шул этәдер. Шуңа бер тоткарлыксыз үргә үрли ул диләр. Менә шундый терәк ярдәм өмет итеп тә, хата кимчелекләрен кичерүне үтенеп тә, изге урыннарга юл тота мусафир. Чөнки рәхимле, шәфкатьле бөтен нәрсәгә көче җитә торган Аллаһы Тәгалә дугасын ишетер, ярдәменнән ташламас дип ышана. Чөнки без кешеләр. Җиһан, галәм дигән чиксезлектә бер тамчы гына, безне яралткан, бар иткән, бердән-бер һәм изге зат Аллаһ океан кебек чиксез. Тамчы океанга кушыла. Әмма океанның да меңләгән, миллионлаган тамчыларны үзенә сыйдыра алганын кем генә фаразлыйсың. Мәгънәсезгә узган еллармы бу? Мәгънә эзлим һәрбер мизгелдән, мин үземне эзлим башын иеп, тирән уйга талган һәр гөлдән. Мин үземне эзлим җир йөзендә яңгыр суы тулган һәр эздән, эзлим җан сурәтем калтыранган шишмә күзе, бәллүр көзгедән. Мин үземне эзлим һәр узганнан, үземне эзлим үземнән, тәүге аваз салган язларымнан, кулын сузган гомер көзеннән. Мин үземне эзлим яшәргә дип, күзен ачкан һәр бер бүредән, соңгы яфрак булып өзелгәч тә, кайрылып күккә үреләм. Sizlərə birilə idim min, xəyalğa kümələ idim min. Ürəlləb buylarım jitməslər, dillərə ürələ idim min. Dillərə ürələydim Küplərinin qanatılı hislərin, rəhimsiz yazmışlar şikləgən, yürekinin sirlərin şişərgən, nigadir qoyulaq jitməgən, yürekinin sirlərin şişərgən, nigadir qoyulaq jitməgən. Aşkınıday kaynadı hislerim, davullar duladı üzerinde, jitmedi koyulak, jitmedi şula
шуласың шәшәкіні үзәргә. Җитмәде қойулық, җитмәде шуласың шәшәкіні үзәргә. Шуласың шәшәкіні үзәргә. Hindistanda ашрамнар байтак. Алар хакында интернеттан да белешергә була. Ләкин кайсын сайларга? Менә монысы инде катлаулырак. Шунысы да бар. Ашрам узып барышлый гына кереп, күңелеңне тынычландырып яки хәл җыеп чыга торган урын түгел ул. Беренчедән, анда барып яшәр һәм ниндидер нәтиҗәгә ирешер. Ягъни шул аурага күмелеп тормышыңны, эшке хис кичерешләреңне, рухи халәтеңне үзгәртергә син инде әзер булырга тиеш. Икенчедән, ул шау-шулы шәһәр калалардан еракта, фәкыйрьлек чигендәге авыллар тирәсендә урнашкан булыр. Анда барып җитү шактый зур чыгымнар белән дә бәйле. Мондагы эшчән, тырыш халыкның да күпчелеге ярлы тормышта яши. Ир-егетләрнең күбесе күршедәге Берләшкән Гарәп әмирлегендә яллы хезмәттә. Шунысы бар, хәерчелек берәүне дә гаҗәпләндерми. Баш өстендә түбә, алмашка бер сари күлмәге, бүген тамагын туйдырырлык ризык табардай эше булса, гади һинд хатыны үзен бик бәхетле итеп тоярга мөмкин. Ашрам кыймасы артында, эштә Кырылык күрмәгән бакча, гөл түтәлләре, кошлар сайравы, чәчәк атып, җимешләнеп утырган пальма, хөрмә агачлары. Аның үзенең ашханәсе, дини рухи әдәбият белән шыплап тулган бай китапханәсе бар. Ашрамда бер юлы берничә йөз кеше яши. Гуру килгәндә халык күп тапкыр арта. Ниндидер нәтиҗәгә ирешү өчен монда кимендә бер ай яшәвең мәслихәт. Дәресләр һинд һәм инглиз телләрендә үтә. Ашрамга килгәнче эссе язарга, рекомендациялар җыярга, наркомания һәм алкоголизм белән авыру очраклары, психик, физик авыруларга дучар булу-булмавың, шулай ук финанс хәлең хакында белешмә юлларга туры киләчәк. Гуру үзенең ашрамын кешеләр үзләре тудырган тәртипсезлек, хаостан качу өчен файдалануларын теләми. Бу беркем өчен дә файдага булмаячак дип исәпләй ул. Гаилә әгъзалары монда килүеңә каршы килгән очракта да ашрам студенты булу уен хыял гына булып калачак. Әгәр якыннарыңны рәнҗетәсең икән, синең карарың кемгәдер зыян китерә икән, бу эшкә фатиха юк. Ашрамга эләгер өчен иң әвәл үзеңне акыллы, зирәк, эшсөяр итеп күрсәтү мөһим. Чөнки ашрам тыңлаучылар кабул итеп, үз көенә җай гына эшләп торсын өчен һәр кешегә көн сайын кимендә 5 сәгать карусыз хезмәт итәргә дә туры киләчәк. Бер караштан да чирканмыйча эшләргә, идән юарга, савыт-соба чистартырга. Ачык йөз белән кунакларны каршы алырга, урнашырга, булышырга. Дөрес, ашрамда хезмәт хакы алып, даими эшли торган кешеләр дә бар. Әмма барыбер күп эшне тыңлаучылар үзләре башкара. Моның сире тирәндәрәк. Һәр хуҗабикә көн сайын савыт-соба да, идәнен дә юа, өйен чистарта, ник алайса ишелеп бәхет килми дияр кемдер. Әйе, бу да тәҗрибә. Үзеңне өеңне чистарту тәҗрибәсе эссез узмый. Без шулай үзебезнең түгел, җиһанны чистартабыз. Безнең әни кәвешендә сөртеп чыккан урамга ди шагыйрь, капка баганаларын төнлә, кеше күрмәгәндә юучы, эшчән, чиста татар хатынын зурлап. Тирән мәгънә бар
бу юлларда. Ашрамга кемнәр нинди максат белән киләсең диярсез. Берәүнең дә биштәре буш түгел. Бәхет капкалары ачылачагына инанып табиблар да килә. Авыру сырхау йөдәткән ширлеләр дә, югары уку йорты укытучылары да, сәүдә табышлары уңышлырак булуына өметләнгән эшкуар бизнесменнар да. Һәр хәлдә бу кешеләр эшлексез, буш, тормышка битараф, гамсез кемсәләр түгел. Яшәү мәгънәсен эзләүче, эзләнүчән шәхесләр. Килә алмаганнар хатлар юллый. Кайгы гызырын иштәшәкләренә, мәрхәмәт, шәфкать иңәсенә инана. Ник килдең дигән сорауга һәркем үзе җавап эзли. Чтобы стать просветленным, ди мәсәлән, рус кызы Полина. Просветленный яктылык, өмет, шатлык һәм рухи тынычлык дигәнне белдерә. Күңел тынычлыгы, аң белемгә сусау китерә кешеләрне бирегә. Әйе, син монда просветление эзләп киләсең. Күңелеңне нурландырырлык яктылык, күңел тынычлыгы табарга өметләнәсең. Гаҗәп түгел, кешене өмет йөртә. Кемдер бу әлбәттә гуру аркаңнан сыйпап куяр да, бер җылы күз карашы шатлык бүләк итәр, сиңа җан тынычлыгы иңәр, бәхет капкалары ачылыр дип өметләндеңме? Идән юар өчен монда кадәр килеп йөрергә кирәк идеме? Ләкин шундый тәртип. Син юасың, бүтәннәр таптый. Юасың, тагын таптыйлар. Атна 10 көн шулай дәвам итә. Башта уй карыша. Я нәрсә инде бу идән юучылары юкмы? Мыскыл итү түгелдер бит. Әллә сынап карауларымы? Әмма бу тәҗрибә кемгәдер түгел, нәкъ менә синең үзеңә, аңың, психологияң үзгәрсен өчен, үссен өчен кирәк. Синдәге минлектән, бүтәннәргә өстән карап, буйрык биреп, миңа теге бу кирәк, миңа бир дип кенә уйлый белү халәтеннән котылу өчен дә кирәк. Кешеләрдән кеше һич ким түгел. Тик бәхеткәйләре тиң түгел дияр иде шагыйрә. Хәтта бер букча акчаң булса да, күңел шатлыгын, җан тынычлыгын сатып алып булмый. Идән юда, озаклап, тынлыкка күмелеп, сәгатьләр буе мантра кабатлау да рухи үсешең өчен мөһим халәт икән ич. Хуш, монда эләгү җиңел түгел дигән идек. Администрация соңгы ярты елда тетрәндергеч вакыйгалар кичерү-кичермәү хакында да сорашачак әле. Әгәр якыннарыңның үлеме, аерылышу яки башка фаҗигале хәлләр җанга яра салган икән, бу халәтне дә тәфсилләп сөйләп бирергә туры киләчәк. Әгәр күңел ярасы төзәлеп бетмәгән икән, синең кайгың бүтән студентларны бурчымасын өчен монда килүдән тыелып торуың, сабыр итүең мәслихәт. Өеңдә торып та игелекле эш гамәлләр кылырга була бит. Һәр хәлдә игелек эшләргә тырышу хупланачак кына. Һиндстан ашрамнары гадәттә илнең туристлар үтеп-сүтеп йөрми торган аулак почмагында урнашкан. Таныш булмаган җирдә йыланнар, хәшәрәтләр мыжлап торган урында чит кешеләр арасында айлар буе яшәү бик рәхәт дип уйлаучылар ялгыша. Уңайлы, җайлы киле тормышын калдырып ник кешеләр ашрамга ашкынасың алайса? Югыйсә, табигать тә аямый бу якларны. Атналар буе туктамый куеп яңгыр яуган чаклар күп. Хәтта иртәнге сәгатьләрдә үк күләгәдә эсселек 38 градуска җитә. Кешеләр ашрамга йөрүдән туктамый, хәтта агылып кына тора. Әлсерәткәч кызу кояш астында ни эзли һәм ниләр таба кеше дигәне. Бу романда яшәгән кеше үзенең кем икәнен, нәрсәгә сәләтле булуын бик тиз аңлый дип исәпли икән. Ул йөзләгән халыкны ашрамга ни нәрсә йөртүеннән дә хәбәрдар инде.
Чөнки чын тормышның ни икәнен монда бик тиз төшенәсең ди ул. Бәхетемә ишек ачам. Ишек тоткасына үрелдем. Тупса төбен атлап бәхетемә әллә чыктым, әллә кердем. Бәхетемә диеп ишек ачсам, бәхетемнән килеп чыгам. Минем бәхет өйсез ишек, йортсыз капка, атлап кына чыга торган тупса. Шул ишекнең кайягында син торасың, бәхеттемме син, кайгыммы син, шигырьме син? Тупса, ишек ачам. Суларга карасаң, агасың киләдер, утларга карасаң, янасың киләдер, карларга карасаң, ак булып туасың, тугаштың ак булып каласың киләдер. Ак булып тумагач, ак булып яши алмый күңел. Яшисе иде дә тик мондый язмышларда түгел. Китәсе иде бит мәңгелек кыш булган җирләргә. Карларны сагынып җәйләрең үтәләр, еллар көтмичә үткәнгә китәләр. Ел сайын бу җиргә ак карлар явалар, кемнәрдер бәхетне ак кардан табалар. Эзләдең бәхетне утлардан, сулардан, җилләрдән. Карлардан эзләдең иң ерак илләрдән. Мәңгелек кышны син эзләдең гомерең буена. Күкләрдән җимелдәп, ак карлар явалар, кемнәрдер киләләр, кемнәрдер баралар. Ак карга күмелеп яшисе киләдер, кемнәрдер ак карның кадерен беләдер. Бу җирдә, бу илдә ак булып яшәп булмыйдыр ул. Ак була алмасаң, аклыкны эзләүче генә бул. Бәлки син табарсың карларның аклыгын җәйләрдә. Суларга карасаң, агасың киләдер, утларга карасаң, янасың киләдер. Карларга карасаң, ак булып туасың, тугаштың ак булып каласың киләдер. Йога санскритта борынгы һинд телендә бердәмлек, бирлек дигәнне аңлата. Ул юдж тамырыннан чыккан, ягъни кушылу, берләшү. Абсолют тәртиптә буйсынып нинди дә булса бурычны үтәүгә үзеңне тулысынча багышлау мәгънәсенә ия. Шуннан да йога кешегә ни бирә? Йогаларның бурычы бердәмлеккә ирешү. Тәнең белән аңаңның, шәхес белән илаһилыкның, фикер һәм аның чыганагының, укучы белән укытучының, хәтта ки безнең әйтик,
Каршы залда шөгыльләнүче, биле синеке я минекенә караганда әзрәк сыгылмалы күрүшләребез белән бәйләнеш булдыру. Көнбатышта йога белән шөгыльләнүчеләр бихисап. Физик күнегүләр ярдәмендә аяк-кулларны гына түгел, бүтән тәнеңне үзеңә буйсындыру, хәтта боргычлап кую кемне кызыксындырмас. Әмма бу йога фәлсәфәсенең бер тармагы. Хатха йога дип аталганы гына. Шунлыкта борынгы йоглар асана дигән халәтне, тән гәүдәне зифа матур итү өчен генә уйлап чыгармаган. Ә бәлки мускулларны һәм аңны иркенәйтеп бушандыру, медитацияга әзерләнү вазифасын шуңа салган. Бер мисал. Әгәр дә аягың сызлы икән, намазга уеп дуга укыганда, «Хай, ни эшләтергә бу аякны» дигән уй бимазалы калмый. Ходай Тәгалә белән элемтәгә кергәндә, чит-ят уй-фикер йөдәтергә тиеш түгел. Йога медитация ярдәмендә Аллаһ Тәгалә белән элемтә эзләүдә ул. Ни генә борчыса да, дәшмәүне нәзер итү, тынлыкка чуму, дини йолаларны төгәл үтәүдә. Мантра санскриттагы изге сүзләрне кабатлауда. Чын йога диннәргә көндәш түгел. Йога белән шөгыльләнү кайсы динне тотуңа киртә була алмый. Йога юлы изге бердәмлеккә ирешү. Сезне Кришнага гына түгел, Гайса яки Мөхәммәд пәйгамбәрләргә, Будда диненә якынайтырга мөмкин. Ашрамда индуизм тарафлары да, христианнар, буддистлар, мөселманнар да бик күп. Йога юлы кешегә тынычлап, иркенләп яшәр өчен кымачаулаучы эчке, тискәре сыйфатлардан арыну асылы ул. Гадиләштереп әйткәндә, Ислам дине бәхетсезлекләрнең сәбәбен кешенең Худайга буйсынмавы белән аңлата. Буддистлар исә наданлыкны гаепли. Әмма йогада да кеше дучар була торган бәхетсезлек, бәла-казалар безнең үзебезнең кем икәнлегебезне аңламаудан килә дигән фикер бар. Без кайгырабыз, борчылабыз. Чөнки үзебезне үлгәнче курку, үпкә, хәсрәтләргә дучар ителгән аерым шәхес дип беләбез. Безнең шикләнгән бәләкәй эго, эгоист, үз-үзен яратучы. Асылда бүтән барлыгыбыз шул дип ялгышабыз. Без үзебезнең тирәндәге илаһи нигезебез хакында белмибез дә, уйламыйбыз да. Һәр кайсыбызның эчендә тирәндә югары мин барлыгын аңламыйбыз. Шул югары асылыбыз безнең чын табигатыбыз, илаһи барлыгыбыз бит. Ә күңелдә ике мин бәхәсләшә. Нәрсә соң бу? Яңа дин эзләүме? Рәхәткә чыдамаумы? Әллә секта мазармы? Юк, секта түгел бу дип куя. Йога үзеңнең илаһи асылыңны аңларга тырышу һәм шул халәттә тоткарланып, бәхетле мизгелләрне озаккарак сеңдерергә теләү ул. Йоганың максаты үз-үзеңне тәртипкә кертү һәм үткәннәр турында туктаусыз уйлап кайгыру, киләчәк өчен борчылулардан арыну. Шул файдасыз уйлар урынына бүтән игътибарыңны бүген, хәзер яшәүеңә, ягъни булуыңа юнәлтү. Шушы мизгелләрнең кадерен белү, мөмкин кадәр күбрәк яхшы гамәлләр кылырга омтылу. Әгәр шул халәтне тойсаң, үзеңә һәм сине чолгап алган кешеләргә ачык күз белән карый аласың. Шул чакта кеше дөньяга тыныч гакыл белән карый башлагач кына, галәмнең һәм дә үзеңнең дә хакыйкый табигатың ачылачак. Тормыштагы бердән-бер бурычыбыз дип язган изге Августин, йөрәк белән күрү сәләтен торгызу. Шул чакта гына Аллаһның үзен күреп була. Моны аңлавы җиңел, әмма тормышка ашыру шактый кыен. Илаһи асылыбызга кайттык ди. Әмма көндә шул белем белән яшәү мөмкинме? Менә шуңа күрә
һәр кешегә йога буенча укытучы кирәк дип саный һиндлар. Тормыш шатлык кына түгел, күрәсеңне. Яшың барында, күзеңдә өмет сүндерми үзеңдә сөенә беләсеңме? Үзеңне ошаткан җиргә көндә бер иеләсеңме? Кояш елмаеп көлгәнгә, гел тыныч көннәр килгәнгә сөенә беләсеңме? Барган сайын максатыңа якынрак киләсеңме? Алга киткән һәр адымга рәхәтлек тоеп җаныңда сөенә беләсеңме? Кеше елаганда елап, көлгәндә көләсеңме? Кешегә кылган шәфкатьтән зур ләззәт алып, табып тәм сөенә беләсеңме? Бер кемдә мәңгелек түгел, белсәң дә үләсеңне, яшәлгән һәр бер көнеңә, үстергән һәр бер гөлеңә сөенә беләсеңме? Хыдайым, үзең ирәт мине, шын күңелдән дұға қылырға, бойсындырып ғырур йөрәгемне, синең алда ихлас булырга, бойсындырып ғырур йөрәгемне, синең алда ихлас булырга. Ирәт мине синең белән генә, бәхетле һәм көчле булырга, шатлык һәм кайгылар килгәндә дә, тик синең артыңнан барырга, шатлык һәм кайгылар килгәндә дә, тик синең артыңнан барырга. Ирәт мине, ирәт сөю белән яратырга якыннарымны, сафландырыр минем күңелемне. Изге дұғаң, изге намазлар сафландырыр минем күңелемне. Изге дұғаң, изге намазлар, әй Құдайым, үзең ярлықа, әй Құдайым, үзең ташлама. Кайчакта бер сәбәпсез дә күңелгә шатлык тула. Кәеф күтәрелә, кая басканыңны белмичә очып йөрисең. Ләкин шул рәхәтлек, табигать белән хозурлану, бөтен кешене, шәһәр, авылны, эт-мәшеләрне дә ярату, көн болытлы булса да,
яңгыр яуса да, кояш чыкса да, һәммә нәрсәгә сөенү тойгысының бик тиз үтүенә аптырыйсың. Эш мәшәкать җилкәгә баса, юкка барга борчыласың, иртәгәге көннән эшсез калудан, юл хәрәкәте, яшен сугудан, ут янгын чыгудан, карак бурлардан, тагын әллә ниләрдән куркасың. Кая минем рәхәт чагым дип чаң сугасы килә. Менә шундый мизгелләрдә ашрамга барып кайтырга карар бирә инде юк белән шөгыльләнеп, камиллеккә ирешергә хыялланган кеше. Укытучы гурудан башка камиллеккә ирешү мөмкин түгел дип исәпли яклар. Без бөтен җирдән, бөтен нәрсәдән бәхет эзлибез. Ә бәхет Толстой риваятендәге кебек аяк астында ятарга, ягъни үткән-сүткәннән бер тиен теләнеп юл шитендә утырган теләнче алтын тулы шүлмәк өстендә утырганын белмәскә дә мөмкин. Һәркемнең бурычы Ходай Тәгаләгә якынайта торган укытучылар эзләп табу. Һәм кыдырәтленең энергиясе белән җаныңа, тәнеңә дәрт-дарман, көч тулуын һич шиксез сизәчәксез. Ходай ташламас ди халык. Аллаһы Тәгалә безне ишетә, дуга ялваруларга бер кайчанда битараф калмый. Фақат бер шарты бар. Чын йөрәктән, ихлас күңел белән укылган дуга гына аңа барып ирешә. Юлны һәркем үзе сала. Иң соңгы мизгелдә булса да, үз сукмагыннан барыбер аңа килә. Тик соңармаска иде. Йылга инеш шишмәләрнең барысы да океанга коя. Ул океан. Без тамчы. Нинди генә теләк телим икән. Ни әйтсәм дә һаман аз булыр. Иң яхшысы матур бер фал ашим. Алда гомерең тоташ яз булыр. Көннәрең дә гел кояшлы булыр, күңелеңә нурлар ягылыр. Ә бер көнне бер изге җан чыгып, йөрәгеңә килеп кагалар. Кагалар да әйтер: "Моңа кадәр ничек сине күрми йөрелгән, менә шундый матур бер фал ачам. Синең җанга бәхет төрелгән." Худая, бары сиңа табынам, туган һәрбер көнемдә. Юл башымда ышаначам, җавап таба алмыйча сорыйм. Үзләремне төбәп күңлемнән, шундук киңәшеңне Сеңдерәмен йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям. И Ходаем, килер көннәремдә ташламашы догаңны. Иң зур бәхет сиңа сыйыну, җавап таба алмыйча сорыйм. Күзләремне төбәп күңлемнән, шундук киңәшеңне тоям. Сеңдерәмен йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям.
Худайым, ярдәмеңә сине тапшырамын һәр адамны. Яктыртсаңчы барыр юлымны, җавап таба алмыйча сорыйм. Күзләремне төбәп күңелемнән, шундук киңәшеңне тоям. Сеңдерәмен йөрәк түренә, йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям. Шундук киңәшеңне тоям. Сеңдерәмен йөрәк түренә, йөрәк түренә, синең киңәшеңне тоям. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Җылы эзләү» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Сөембикә журналыннан алынды. Равил Файзуллин, Галимҗан Гыйльманов, Рәмис Аймат, Зинфира Муллагалиева, Фәнис Яруллин шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Рөстәм Закиров башкаруындагы «Бәхет нинди төстә икән» исемле җыр, Илдар Әхмәтов башкаруындагы «Хисләргә бирелә идем мин», Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Уйлану», Рафаэль Латыпов башкаруындагы «Эй Ходаем, үзең өйрәт мине» һәм Булат Жиһаншин белән Артур Хафизов башкаруындагы «Эй Ходаем» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.